Быйылгы август кеңешмәсенең бик тә үзенчәлекле, хәтта тарихи яктан яңалыгы бар. Siz инде аңлыйсыздыр, чөнки беренче тапкыр Август кеңешмәсендә Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләрдәге татар теле әдәбияты укытучылары ассоциациясының җитәкчеләренең утырышы менә монда беренче тапкыр үткәрелә. Bizning bik ko'pgina proyektlar ishlab keladi. Mening birinchi chiroqda temaga kirib ketgancha aytasiz keladi. Hozir vaqtda agarda media bo'lsa, yordam kerakkan bizning bilim akademiyasi orqali yordam eta olamiz. Bizga şuşu kadar zor ihtiram bilen, şunun kadar zor güç koyup, matur etip şuşu şaraba əzələnganiz üçün bütün komandamıza hem özünüzə şeksiz rəhmətlimin. Biz tariximizni özümüz yazarga, keləcəyimizni yarab onlar üçün özümüz sözgə tiyişmiz. Şuşu üz dərslərində patriotik turunda da söyləyir, tabiat turunda da söyləyir, anda simya turunda da söyləyir. Ул şulay bulğan, Аманы шулай саклап калырга кирәк. Менә шундый сезгә трейлер, менә әйтәсем килә, Туфан абыйның иҗатын өйрәнгәндә дә, Туфан Миңнуллинның иҗатын өйрәнгәндә дә әлеге мультфильмнардан өзекләрне күрсәтеп, баланы татар әдәбиятына, татар теленә кызыксындыру уятырга мөмкин.